тамашачыларыбыз, хәерле иртә, хәерле кич, хәерле көн дип әйтәбез, чөнки безнең тәүлек буе карарга мөмкиннәр. Һәм менә Кәрим Тинчурин театры башлап җибәрәбез яңа рубрика, ул, ул атала «Сәхнә артында». Һәм шушы «Сәхнә артында» рубрикасында Сәхнә артындагы музейда. Сәхнә артындагы музейда. Һәм шушы без сәхнә артында үзебезнең халкыбызның яраткан, театрыбызның данлыклы, мәшһүр артистлары белән әңгәмә корачакбыз. Һәм безнең менә беренче әңгәмәбез Россиянең атказанган, Татарстанның халык күренекле артист, педагог, җәмәгать эшлеклесе, тәрҗемәче, режиссер, укытучы, остаз Зөфәр Харисов белән. Зөфәр Харисовны сайлавыбыз бер дә очраклы түгел, чөнки 19 ноябрьдә аның шушы театрда 65 еллык иҗат кичәсе булачак. Әйдәгез, менә Зөфәр абый белән танышудан башлап китик. Зөфәр абый, юбилей алды кәефләрегез ничек сезнең? Беренчедән, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар дип әйтә яздым. Бу каналда караучылар, интернетта утыручылар. Кәефләр, кәефләр уйландыра торган, чөнки уйланмыйча да булмый. Артка карап, ниндидер нәтиҗә ясарга кирәк булганда уйландыра, фикер йөртәсең, нәрсәнедер барлыйсың, нәрсәгәдер йомгак ясыйсың бит инде. Шуңа күрә, ләкин болай кәеф әйбәт, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Менә сезгә 65 яшь. Сезнең 65 теләгегез бармы хәзер? 65 теләгем? 65 теләгегез. Юк. Аның хәтле юк. 65 теләгем юк, бер генә теләгем бар. Аллаһ Тәгалә миңа сәламәтлегемне биреп, менә шушы яраткан эшемдә, яраткан гаиләм белән, балаларымның, туганнарымның, якыннарымның, хезмәттәшләремнең белән бергә исән-сау, сәламәт булып эшләргә насыйп булсын дигән теләк. Менә үзегез әйттегез, йомгак ясыйм, йомгак ясыйм, әле йомгак ясарга сезгә иртә. Ләкин ниндидер үкенечләр юктыр? Юк, йомгак ясыйм дигән бер менә шушы, менә шушы чорга, менә шушы тормышымның шушы бүлегенә дип әйтим инде. Әлбәттә, тамашачы алдында нәрсәдер сөйләргә, нәрсәдер күрсәтергә, нәрсәдер аңлатырга, алдагысын әле Аллаһ Тәгалә үзе белгән. Тормышыгызны театрга багышлаганга үкенгәнегез юктыр? Юк, беркайчан да. Беркайчан да. Һич андый уй кереп, нинди генә авыр чак булса да, нинди генә провал булса да, нинди генә тормышында ансыз булмый эштә. Беркайчан да үкенмәдем. Сез бит инде Киресенчә, менә шушы үкенү урынына, ә, шулаймыни? Юк әле, алай булмый торсын. Менә мин сезгә хәзер раслап күрсәтәм, мин үземнең театрга кирәклегемне дигән үҗәтлегем бер шундый бер пружина кузгалып китеп, яңадан яңа көч бирә. Сез бит иҗат юлыгызны Әлмәттә башлагансыз, Әлмәт татар дәүләт театрында 81 елда Кәрим Тинчурин театрына, ул вакыттагы татар дәүләт күчмә театрына килгәнсез һәм менә 40 ел биредә. Ул вакытта театр сезне ничек каршы алды, яшь егетне? Бик, бик рәхәтләнеп, мин кереп киткәнемне дә сизмим. Мин гомер буе шунда эшләгән. Мин бик коммуникабельный диләр инде аны урысча. Аралашучан булгансыз. Аралашучан. Юк, җайлаша белмим мин. Җайлаша дип аны бәлкем җайлашу белә дип тә аңларга кирәктер. Безне шуңа күрә мөслим халкын теге шимбәләрне нитү булмасын, мөслим шимбәләре дип әйтәләр иде. Нишләп алай? Белмим, менә шулай шундый шома булган өчен. Ә сездә шома кешеләр? Шома дип әйтүем, без тормышка җайлаша беләбез. Яраклашу түгел, ә җайлаша беләбез. Шулай да әйдәгез искә алыйк әле. Менә шул театрга килеп, тиз генә килеп керүем, мин ике артист урынына Юныс Сафиуллин киткән иде театрдан. Ул Юныс Сафиуллин Камал театрында да бүлек мөдире, ул инде хәзер анда да эшләми, пенсиядә. Ул китү сәбәпле, алай түгел, болай ул да роль бушады һәм Нуртдин Нәҗмиевның ул Нуртдин Нәҗмиевның малае Макай, Беларусь язучысы Макаевның хыянәтче спектаклендә шулай ук Юныс уйнаган укучы малайны. Аны китү сәбәбе, мин ике рольгә дә кереп, ике спектакль белән эш, беренче эш көнендә дип әйтерлек, январьда урнаштым, февральдә уже 45 көнгә гастрольгә чыгып киттем. Ул вакытта Менә шуңа күрә уже мин бу гаиләгә башым аягым белән шушы юлда, әгәр дә дустыңны сыныйсың килсә, юлда йөриләр бит. Менә шушы юлда сыналган дус булдым мин аларга. Алар мине сынадылар төрле яклап. Зөфәр абый, ул вакытта бит инде хәзерге Тинчурин театры әле Тинчурин исемен йөртми һәм Казанның Спас башнясында. Спас башнясында. Сез Кремлевский театр инде ул. Кремлевский театр дип йөрделәр безне. Әйе, без Кремлевский театрда эшләвебезне бик горурлана идек. Килеп кердегез инде шунда? Килеп кердем шунда, әйе, килеп кердем. Мин анда Әлмәткә киткәнче дә барган идем. Институтны бетергәчтән бардым. Алмаган. Алмадылар түгел, Сәет Шакуров, драматург, ул анда директор булып эшли иде. Улым дип сөйләшә, улым, менә артистлык штаты юк бит, артистлык штаты тулы, син режиссер ярдәмчесе булып тор, аннан артистлык штаты бушагач, юк, минем режиссер ярдәмчесе буласым килми, минем артист буласым килә дип, мин чемоданымны алдым да, Уфа, Казан-Уфа поездына утырып, бүлмәдән чыгып кайтып, Әлмәткә килдем. Гали Кәримов Хусаинов эшли иде. Ул мине бер сүзсез алды. Димәк, сезнең язмышыгызда Тинчуринда эшләргә тиеш бу Зөфәр дип язылган булган. Күрәсең, әйе. Бу минем аннары кире кайтуым гына булды армиядән соң, армия хезмәтеннән соң. Отпускага кайтышлый ук кердем мин. Январь аенда, ай, декабрь аенда кердем, урнаштым. Равил Рәхимович Тумашев мине тыңлады, алды, артистлык штатына алды. Димәк, ике айдан 40 ел була бу театрда. Әйе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без бүген Сәхнә артында дигән рубрика астында танылган артист Зөфәр Харисов белән әңгәмә корабыз. Зөфәр абый, ул вакытта бит Тинчурин театры шактый менә йолдызлы театр, звездный театр бит. Әйе, әйе. Тумашев, Земфира Дасаева, Наил Шәйхетдин, Исламия Хәлил Исламия Мәхмүтовлар. Хәлил Гомумән, Мәхмүтовлар, бик Нури йолдызлы Әхмәт театр. Сафин. Шул вакытта шушы зур йолдызлар арасында сезнең Зөфәр Харисов йолдызлыгы ничек туды һәм ул ничек барлыкка килде? Ничек сезне, ничек сез караңгылыкта калмадыгыз шушындый йолдызлар арасында? Ул бригада булып эшлидер. Өч, бер театр эчендә өч бригада. Өч төрле спектакль республиканың, Рәсәйнең өч ягына чыгып китәләр. 12 айның 8 ае гастрольдә бу театр. Һәм рольсез беркем дә калмый. Һәр бригадага балалар махсус бөтен кешегә дә җитәрлек итеп роль бирәләр. Һәм инде теге елга бер тапкыр без Камал театры бинасында яисә Казанның Мәдәният йортларында гомуми спектакльләр дә куя идек. Андый нидә бар иде, бергә җыелып. Әле онытканмын икән әйтергә. Шул гастрольдән кайткач, йөреп кайткач, кыш аенда Хуҗа Насретдинга кереп киткәнен онытканмын икән әле сөйләргә. Кем булып? Чәчтараш дигән Софьян Ибраһимов, композитор Софьян Ибраһимов безнең гармонист булып эшли иде. Күрәсең, артистлар җитмәгәндер, Чәчтараш дигән роль бар анда. Ул шул йорт төзеп яткан җиреннән егылып төшеп, кулын сындырган. И тиз генә мине кертергә миңа бирделәр шул Чәчтараш ролен. Иртән билгеле булды, чөнки ул шул көнне егылган, иртән билгеле булды. Опера театрында спектакль. Чәчтараш роленә миңа репетиция ясадылар да тиз генә. Һәм менә каушавымнан кулисага абынып егылдым. Халык шаркылдап көлде. Мин тирләп чыктым. Наил абыйның шуннан Наил абыйның күзләрен күргәч, Наил абый кулдан сыртты мине, Шәйхетдинов. Ничек уйлап чыкканымны төштә кебек кенә, төштә кебек кенә хәтерлим. Ләкин менә шушы вакыйга онытканмын икән әле. Шунда тагын бер сынау булды бу миңа. Зөфәр абый, әйдәгез театрның күчмә чорын искә алыйк әле, чөнки инде хәзер ул чорны хәтерләүче кешеләр кызганычка каршы күп түгел. Күчмә чор вакытында нинди кызыклы вакыйгалар булды менә шушы сез инде 10 елга Кызыклы вакыйгалар күчмәлек чорында. Кайларга бардыгыз, кайларда йөрдегез? Кайларга бармадыгыз дип сорарга мөмкин. Ул вакытта чит илгә генә булмады. Татарстанның аркылыга була. Союзны йөреп чыктыгыз инде? Союзны йөреп чыктык. Моннан алып Төмәнгә, Тобольскиларга хәтле, Новосибирскиларга хәтле, Чиләбе, Самара, Пенза, Оренбург, Ташкент, берсе дә калмады. Шулай да кызыклы бер айга Ташкентка бара идек. Әлбәттә, кызыклы тормыш. Менә шул вакытта да күчмә театр артистлар тәртипкә өйрәттеләр. Анда үзенең мәктәбе бар иде. Анда кулисага кагылырга ярамый. Сәхнәгә әзерлексез чыгарга ярамый. Һәрбер өстәл куела иде, грим өстәле. Һәрбер артистның грим чемоданы бар иде. Анда электрик куя иде лампалар. Һәм өлкән артистлар аптырый иде, әбине уйныйлар. Кара йөзләр спектаклендә Помрежда булып йөрим. Массага да чыгам, әбине уйныйлар. Кулларының тамырларына хәтле картайтып грим салалар. Беләсеңме? Нинди дәрәҗәдә профессионал? Нинди дәрәҗәдә? Мөнир апага сорыйдыр, Мөнир апа Шаһидуллина белән бер бригадада йөрдек. Минем иң беренче әсәрем, үземә бирелгән әсәр, Аяз Гыйләҗевнең Шикәрем син, балым син дә дә аның белән уйнадык. Аннан соң Ефәк баулы былбыл кош, шулай ук Аяз абыйның анда да аның малаен уйнадым. Мөнир апага грим ярамый иде, аның аллергия иде битендә. Шуңа карамастан, юк, нинди әзерлексез сәхнәгә чыга алмыйм ди. Менә шулай. Алар әзерлексез сәхнәгә, ниндидер сәхнә артыннан кирәкмәгән сүз сөйләшеп утыру дигән әйбер яшьләргә. Юк, алар рөхсәт итмиләр иде. Менә эш беткәч, рәхәтләнеп сөйләш. Рәхәтләнеп башка бары тик менә спектакль турында гына спектакльне. Һәм спектакль беткәч, һәрвакыт иртән башка авылга күчәргә килгәндә, әлбәттә, пятиминутка үткәрә иде. Бригадирлар бар иде, һәр өлкән артистлардан һәрбер минем бригадиры бар иде. Кичә син менә шаярттың, кирәкмәгән, артык сүз өстәдең. Менә бу урының җитеп җитмәде. Режиссер болай куймаган, ян менә болай куйган иде дип, менә шушылай итеп, алар безне тәртипкә өйрәттеләр. Менә тормыш шул мәктәбе, үзенең генә мәктәбе бар иде. Һәм менә безнең күчмә театр булып йөргән заманда, бу нишләп күчмә театрны мактап утыра дигән дигән сорау туган кешеләргә әйтәм. Без халык арасында идек. Шуңа күрә халыкка нәрсә кирәген һәм образыбызны эшләгәндә безгә каядыр актарынып нәрсәдер укып торасы юк иде. Чөнки һәрбер авылда безнең квартир хозяиннары, без аларның бөтен гаиләләрен белә идек һәм без аларның ничек сөйләшкәнен, ничек йөргәннәрен, ничек ашаганнарын бер гаилә булып яшәгәч, Безгә шуңа күрә яңа образ тудырганда характер табу бик җиңел. Прототипларны ала. Әйе, әлбәттә, әлбәттә, сүз дә юк. Шулай да, Зөфәр абый, кайтыйк әле хәзер бу театрга. Бу бинаны Кызыклары да күп булды. Бик күп булды кызыклары да. Әле тагын Авырлыклары да күп булды. Ләкин менә шул яшьлек булгандыр инде, ул авырлыклар шул яшьлек белән онытылды барысы да. Һәм менә шуны әйтәсем килә. Алар салкын дип, боз каткан сәхнә дип тормадылар. Ничек режиссер куйган, капроник кияргә кирәк, ефәк күлмәк кияргә кирәк, күлмәкчән чыгарга кирәк. Нәкъ менә шушылай салкын бозлы тамашачы утыра, пәлтәдән шәл уранган, бүрек кигән, бүреген батырып кигән, ә син уйнарга тиеш. Һәм менә бернинди хилафлык китермичә уйналды. Зөфәр абый, ә менә хәзерге театрга кайтыйк әле. Бу бинаны алганнарны хәтерлисезме? Ничек кенә катнаштыгыз? Бу бит үзе бер революция булды. Без Кремльдән чыгарылгач, бик күп йөрдек биналарда. Меховщиклар кулында да. Санап китсәм, бихисапсыз. Шуннан соң профсоюз урамындагы аптечный склад бар иде. Шуны безгә Фәрит Хәбибуллин йөреп, мәрхүм, урыны җәннәттә булсын, искә алуыбыз, догалар бирсен барсына да. Шул складны алып, театр ясадык. Стройкада эшләдек. Казанга кайткан вакытларыбызда шунда стройкада чистарттык, каменщикта булдык, строительләргә дә булыштык. Шунда күчеп эшли башладык. Кына Камал театрына яңа бина төзеделәр. Бу бинаны безгә калдырырлар дип өметләнеп тора идек. Моны Камал театрының филиалы итеп тә калдырырга, шунда теге бурда бинада да уйнарга, тегендә дә уйнарга, филармониягә бирергә дигән карар чыгарды. Качалов театры да теләде. Качалов театры да теләде, теләүчеләр булды. Без бит инде шушы театрдан аерылып чыкканбыз 100 елда. Шуның баласы. Шуннан соң Ул өлкән артистларыбызга җыенып, директор Роберт Шәрипҗанов бик борчылды, әлбәттә, чөнки партия Сабидуллин, Марсель Җаббаров, Айзәрә Мөхәммәтоварова, ул безнең завтруппа иде, Ринат абый, фамилиясен оныттым. Һәм сез барыгыз җыелып Мәскәүләргә бардыгыз. Ә менә шушы 6-7 кеше, Ринат абый Мифтахов, Ринат абый Мифтаховлар җыелып киттеләр Мәскәүгә, бер чемодан грамоталар, ниләрне күтәреп. Нинди юллар белән кергәннәрен мин инде хәзер сөйләп тормыйм. Шуннан бу бинаны Тимченкога бирелә дигән кәгазь белән кайттылар. Шуңа хәтле Дамир Сираҗиев билгеләгәннәр иде баш режиссер итеп. Без монда, ул инде куйды, ул бик революционный кеше иде, уже бик прогрессивный. Менә шушы фойеда, хәтерлим, без, әгәр дә безне кусалар, без беркая китмибез, голодовка объявить итәбез дип, шушында куна төнә бер атна чамасы менә шушындый көрәш белән яулап алынды бу. Безгә тиешле бина безнеке булды. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген сәхнә артында рубрикасы астында алып барабыз Зөфәр Харисов белән әңгәмә. Тиздән 19 ноябрьдә Зөфәр абыйга тула 65 яшь. Зөфәр абый, юбилеегыз турында әйтегез инде. Программасы ничек, нәрсә көтә тамашачыларны бу юбилей кичәсендә? Тамашачы белән очрашып, аралашып, менә шулай бер сөйләшеп аласым килә инде. Менә шул форматтарак булыр, мөгаен. Нәрсә анда? Җырлар буламы, спектакль буламы? Спектакльдән өзекләр, җырлар да булыр. Аннан соң мин бик күп яшь җырчылар белән буш вакытларымда аларның концертларын алып бардым. Аларга сәхнәгә чыкканда фатихамны биреп, аларның концертларына ярдәм иттем, сценарийлар яздым концертларына. Менә шул яшьләр. Кемнәр инде алар? Исемнәрен әйт. Азат Фазлыев, Алсу, аның җырнамасы, Чәчкә, Лилия инде ул, Ирек белән иптәше. Аннан соң Азат Каримов белән Алинә, менә шундый парлар. Илназ Минвәлиев һәм тагын бик күп яшьләр мине котларга теләкләрен белдерделәр. Менә алар килерләр. Менә шул. Зөфәр абый, тамашачыларга әйтик әле. Сез роль алгач, тамашачыларга әйтәсем килә, бу юбилей турында сөйләшкәч, корт котлары булган тамашачылар мине күрәселәр килсә, театрга рәхим итсеннәр. Барсының да бардыр куар коды. Зөфәр Харисов рольгә ничек әзерләнә? Менә тамашачыларның беләсе килә, ничек сез рольгә әзерләнәсез? Менә роль сезгә бирәләр һәм ничек аңа әзерләнә башлыйсыз? Ничек өйрәнәсез? Рольне ничек эзлисез? Менә әле генә әйтеп үттем бит мин сиңа. Миңа җиңел дип. Чөнки күчмә театр, минем багажым бар, күчмә театр багажым бар. Иң авыр аның сүз ятлау түгел, иң авыр аның шул характерын табу, образның характерын табу. Менә шул. Ансы инде минем кухня, минем эш, ансы тамашачыга билгеле булырга. Тамашачы минем ул кухнямны теге ресторанга килгән тамашачылар поварның ничек пешергәнен күрмиләр бит. Алар матур тарелкага салынган нигъмәтне генә ашыйлар. Менә минем дә шушы, бу минем кухня. Бу минем кухня. Шулай, бу минем кухня. Алар аңа кирәкми, ничек әзерләнгәне, ә ничек матур итеп әзерләнгәне, тәмле булуы, зәвыклы булуы, әйбәт булуы, сыйфатлы булуын алар менә мине сәхнәдә күрергә тиешләр. Зөфәр абый, сез бит әле артист кына түгел, сез бит әле режиссер да. Режиссер буларак та шактый спектакльләр чыгардыгыз. Хәзер яңа спектаклегез чыкты, утка очкан күбәләктәй. Планнарыгыз бармы тагын режиссер булу? Әлбәттә, плансыз ничек? Өметсез шайтан диләр. Өметтә яшим. Нинди әсәрләр уйлыйсыз? Бу турыда дирекция белә. Менә ул үзең әйтмешли бер сер булып калсын әле. Теге атлама билен сындырырсың ди, тумаган тайның билен сындырмый, шуңа күрә алдан, мин гомумән алдан сөйләргә яратмыйм. Алдан сөйләргә яратмыйм. Эшне башкарып чыккач кына, шуңа күрә теге Эш башлаганда да журналистларга да интервью бирергә яратмыйм. Гомумән, тыныч кына эшләгәннән соң, хыялларымны тормышка ашырганнан соң гына, менә әзер булганнан соң. Менә шулай итәм, болай итәм дигән, гомумән, кычкырып, мактанып йөрисем килми. Сез бит әле остаз да. Менә остаз буларак шәкертләрегез турында нәрсә әйтер идегез? Танылган артистлар араларында бармы инде? Әйе, менә беренче чыгарылыш Рәшит Муллагалиевич, Тәслимә Фәйзуллина һәм мин ике курс аларны укыттым, беренче, икенче курста. Аннан ниндидер сәбәпләр белән киттем. Бүген эшлиләр безнең театрда Ирек Хафизов, Гөлчәчәк Хафизова, Гүзәл Гайнуллина. Харис Хөснетдинов, Алмаз Фатхуллин, алар барысы да укыганлар, берсе дә калмады. Зөлфия Вәлиева. Ул инде хәтта кино йолдызы да Әйе, булды. кино йолдызы да, безнең горурлыгыбыз. Менә алар да белән горурланасызмы үзегез? Әлбәттә, әлбәттә горурланам. Миңа да остазым дип әйтәләр. Аннан соң менә бер шәкертем белән, Раил Мөхетдинов белән без әле театраль училищеда бергә укыттык. Тәслимә Хәләфовна мәрхүм булгач, миннән сораган иде инде, ал әле курсын дип, авыргачтан инде укытырмын дип. Мин инде ул вакытта бик театрда занят идем, дип әйтик. Әгәр дә мин эшкә тотынсам, мин бөтен барлыгымны бирергә тиешмен. Бөтен дөньямны онытып эшләргә тиешмен. Шуңа күрә мин алай чәчеләсем килмәде. Минем теге Могҗиза театры балалары да миңа биргәннәр иде, алар белән дә эшлисем бар иде. Чөнки шуңа күрә Раил башлаган иде һәм инде менә соңгы курста узган узган ел чыктылар. Быел чыктылар. Быел яз көне чыктылар. Шул курсны эшләп бетердем алар белән. Менә шул. Алар белән дә горурланам. Аларның да икесен дә, икесен театрга алдылар. Әхмәт театрында, Кариев театрында берсе. Бик талантлы балалар, бик искиткеч талантлы балалар иде. Ләкин театр да урын юк. Аларга эшләргә урын. Кызганыч. Әйе, кызганыч. Зөфәр абый, бүген тамашачы Мин сезне уйлаганым, алар барысы да бишесе, кимендә бишесе Тинчурин театрга килер дип. Ләкин менә урын булмау сәбәпле, бүгенге көндә ул хыялым челпәрәмә килде. Челпәрәмә килде. Басымын дөрес басмаганмын икән. Артист Зөфәр Харисовны бүген тамашачы нинди спектакльләрдә күрә ала? Бүген репертуарда минем Резеда Гарипова белән Луиза Янсуар иҗат иткән Карурман. Аннан соң килеп Хыялый. Хыялый, Салават Әбүзәровның Хыялый. Аннары килеп Илгиз Зәмиевның Туфан куйган Полиционер. Аннан соң Зөлфәт Хәкимнең Лилия Әхмәтова куйган Акча бездә букча. Һәм башка спектакль. Кияүләр, күп инде ничә еллар аншлаг белән бара торган Кияүләр спектакле. Хәзер генә менә тиз генә арада искә төшерә алмыйм. Һәм башка, үзеңә әйтмешли, һәм башка спектакльләр. Хөрмәтле тамашачылар, без сәхнә арты рубрикасы астында артист Зөфәр Харисов белән әңгәмә корабыз. Әңгәмәбез инде ахырына таба якынлаша. Зөфәр абый, театр бүген ничек яшәп ята? Нинди реформалар бара? Нинди яңа әсәрләр куелачак? Әйдә менә бу турыда икенче очрашуда сөйләшербез. Театрга теләкләрегез нинди? Театрга теләкләрем, театр, әлбәттә, чиксез яратам театрны. Менә шушы Исламия апалар, Люция Фарсиннар, Фердинанд абый Фарсиннар, Соня Исмәгыйловалар, Назлыгөл апалар, Ватан Нуруллиннар, Нуриәхмәт Сафиннар, Марсель Җаббаровлар, Исламия Махмутовалар, Тимер Зиннуровлар һәм башка, һәм башка Тәслимә Фәйзуллиналар, бүген дә эшләп кеше Нуретдин Нәҗмиевлар, менә дан бүгенге көнгә килгән шушының бинаны яулап алган, шушының үз юлы булган, үз үз мәктәбе булган дип әйтик, үз юнәлеше булган театр. бу заман таләпләренә дә югалып калмыйча, шушы заман таләпләренә туры килгән театр булып урнашып, үзенең традицияләре белән бергә яңа заман таләпләренә дә туры килерлек театр булып алга таба да яшәсен, гаилә булып, гаилә булып, тыныч, бер-берсен хөрмәт итә, бер-берсен хөрмәт итә, бер-берсен ярата торган гаилә булып, бердәм булып, бергә булып, шундый гаилә булып театрыбыз бик озын озак еллар, без киткәннән соң да бик озын озак еллар яшәсен, халкыбызга хезмәт итсен иде дигән бик зур теләктә калам. Ә тамашачыларымны яратам, яраттым һәм яратачакмын һәм һәрвакыт сезне театрыбызда көтеп калам. Зөфәр абый, тагын бер сорау. Менә 65 яшегезгә мөмкинлек булса, нинди роль уйнар идегез тагын? Менә үзегезгә нинди спектакль куйдырыр идегез? Юк, алай теге хәзер генә, хәзер генә кинәт кенә соралган сорауга җавап бирә алмыйм. Элегрәк сораган булсалар, яшьрәк вакытта Булат дияр идем, Зәңгәр шәлдәге. Я Галиябанудагы Хәлил дияр идем. Хәзер генә менә төптән инде хәзер Әлдермеш, Әлдермештән Әлмәндәрләрне, ләкин Менә бит Әлдермештән Әлмәндәрне Әлмәндәрне уйлап карар идем әле. Әлдермештән Әлмәндәр булырга насыйп итсен. Һәм әйдәгез хәзер үзегезнең юбилей кичәгезгә чакырып үтәбез тамашачыны һәм шуның белән йомгаклыйбыз. Әлбәттә, кадерле тамашачы, мин сезне 19 ноябрь көнне минем паспортыма тулган 65 яшемә багышланган юбилейга кичәмә сезне көтеп калам. Әлбәттә, рәхим итегез. Сезне күрү миңа сезнең белән аралашу һәрвакыт шатлык, бәйрәм. Мин сезне яратам, яраттым, яратачакмын, әйткәнемчә. Чөнки сез безне үстерәсез, сез булмасагыз, без беркем дә түгел. Рәхмәт, Зөфәр абый. Без икебез бер бөтен тамашачы һәм театр. Зөфәр абыйга уңышлар телибез һәм әңгәмәләребезне алга таба да дәвам итәрбез. Катнашканыгыз өчен бик зур рәхмәт, Зөфәр абый. Яхшы, хәерле көннәр, хәерле гамәлләр насыйп итсен барчабызга. Амин. Рәхмәт, Зөфәр абый. Сүндер инде. Сүндер.